письмо пришло. Хат келді. Хат келді. Хат келді. Вы бывали в Риме? Сіз Римда болғаныңыз бар ма? Сіз Римда болғаныңыз бар ма? Сіз Римда болғаныңыз бар ма? Я тебя понимаю. Мен сені аңлайым. Мен сені аңлайым. Мен сені аңлайым. Я хочу съесть что-нибудь. Менің нәрседір ашысым келе. Менің нәрседір ашысым келе. Менің нәрседір ашысым келе. Он кажется очень счастливым. Ул бик бәхетле кебек. Ул бик бәхетле кебек. Ул бик бәхетле кебек. Сейчас они разговаривают с учителем. Алар хәзер укытучы белән сөйләшәләр. Алар хәзер укытучы белән сөйләшәләр. Алар хәзер укытучы белән сөйләшәләр. Мне нужны хлеб и масло. Миңа ипи һәм май кирәк. Миңа ипи һәм май кирәк. Миңа ипи һәм май кирәк. Он мне не верит. Ул миңа ышанмый. Ул миңа ышанмый. Ул миңа ышанмый. Я не делаю домашнюю работу в данный момент. Мин хәзерге вакытта үй эшен эшләмим. Мин хәзерге вакытта үй эшен эшләмим. Мин хәзерге вакытта үй эшен эшләмим. Я предпочитаю рыбу мясу. Мин балыкны иттән күбрәк яратам. Мин балыкны иттән күбрәк яратам. Мин балыкны иттән күбрәк яратам. Дусларым, әйдәгез үзебезгә билгеләр куйыйк. 7-дән 10-га хәтле булса, бик шәп. 4-тән 6-га яхшы. 3 кенә булса, күбрәк өйрәнергә тәкъдим итәм үзегезгә. Дусларым, теләкләрегез өчен, репостларыгыз, лайкларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Язлыгыз каналга. Яңадан очрашуларга кадәр.